Тамашалар барлар җирдә, танышкан мизгел очрак. Бүгенгедәй хәтеремдә, беренче биюебез дуслык. Күзләреңдә иреннәрне күрү белән буталдым. Шул мизгелдә мин тоймадым сөюебез бер булуын. Карашыңда синең янам, яныма килешә иркәм. Бәхетебез бер булырга Ходай үзе насыйп иткән. Хәзер инде сөюеңдә мин коенам бәгърем мәңгегә. Тормыш китабымны ачам, иң беренче биттән күренә тормышымның үзгәрүенә. Мин чиксез бүген сөенәм, киләчәктә вәгъдә бирәм сине бәхетле итәргә. Карашыңда синең янам, яныма килешә иркәм. Бәхетебез бер булырга Ходай үзе насыйп иткән. Карашыңда синең янам, яныма килешә иркәм. Бәхетебез бер булырга